Моңарчы югалганнарда. Biz Лос-Анджелес аэропортына утыра башлыйбыз. Шепард әфәнде, сезнең табут белән аңлашылмаучанлык килеп чыккан. Алар әтиемне югалткан. Ул беренче көнлек Австралиядә үлде. Сез кем? Безне Джейкоб җибәрде. Сез дустыбызга булышачаксыз диде. Аны чыганакка куегыз. Нәрсә булды? Син дустыңа бу даруны бирергә тиеш. Анда нәрсә? Агу. Нигә сез Сәйитне үтерергә телисез? Аның эчендә караңгылык үсә. Сез кайдан беләсез? Чөнки шулай сеңлең белән булды. Клэр? Сәлам, әни. Аны тапмадылармы? Юк, мин берничә сәгать элек шалтыраттым. Табут Берлинга очып киткән була ала диделәр. Табутны ничек югалтып була инде? Белмим шул, әни. Ләкин без көтә генә алабыз. Минем бүтән көтәсем килми. Хәзер миңа нишләргә? Васиятнамәне дә таба алмыйм. Монда бөтен җирдә кагазьләр. Әни, 2 сәгатьтән кайтам да. Без аны табарбыз. Яме? Яхшы. Ярар алайса. Әни, минем аппендицит кайчан булган иде? Сиңа 7 яки 8 иде шикелле. Син мәктәптә аңыңны югалттың. Атаң үзе операция ясарга теләде. Ләкин аңа рөхсәт итмәделәр. Хәтерләмисеңме? Әйе. Хәтерлим шикелле. Шайтан, әни, мин киттем. Оныта күрмә. Сәлам. Гафу ит, мин соңга калдым. Эштән соң өйгә кайтып, киемемне алыштырырга җитешермен дип уйладым. Куркыныч түгел. Гафу ит, Дэвид. Ярар, әти. Син китәрсең дип курыктым. Бу мөмкинме? Барсы да мөмкин. Ләкин сине туктатасы булыр иде. Алайса, намусың өчен рәхмәт. Дусларың Форд, Остин һәм Куон. Алар кире кайтырга җыенмыйлар бит. Мөгаен юктыр. Намусың өчен рәхмәт. Тагын тигез. Шәп. Мин туйдым. Ашыйсың киләме? Ә синең? Мин ашар идем. Эй, дус. Монда ашхана бармы? Беләсеңме? Бина буенча туры барасы, Хьюго. Дус, ә син монда нишисең? Мин монда сөйләшергә дип. Нигә? Каләм ал, кайбер нәрсәне язасы булачак. Нәрсә язарга? Беркем утрауга килә. Син аңа юлны күрсәтәчәксең.